Белгіленген планларны тұрмышқа ашыру үшін еш қына финанс мөмкинлекләре жетмей, нәқміне түрлі қызықлы проектларға ярдәм ету үшін грантлар системасы эшле. Олар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр шыңға ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Тулырак Фәннур Хасанов видео язмасында. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү грантын отучы балалар бакчалары һәм мәктәпләре билгеләнде. Әлеге проект кысаларында Татарстаныбызның кайбер районнары лайыклы җиңү яулады. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме Кукмара районындагы җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. Безнең өчен бик шатлык булды. Шуннан тагын телебезгә, гырыф-гадәтләребезгә инде караш киме барган вакытта, бушыннан да үсешнең бер төрі, бер файдасы булды дип әйтергә мин. Үткән ел инде без шушы грантның беренче елы, бу грант әле икенче ел гына эшләп килә. Үткән ел без 3 грантка ия булган идек. Ансында инде безнең татар мәктәбе һәм Уртмурт мәктәбе алды һәм бер балалар бакчасы алган иде. Ә быелгысы елны инде без Аллага шөкер 3 балалар бакчасы, 3 мәктәп шушы грантка ия булдык. Бездә уртмуртлар, марилар, татарлар, урыслар яши, күп милләт. Алар бөтенесе бердәм һәм алар бөтенесе шушы телләрне белә. Шунсы зур шатлык. Проектның дагын исеме шулай телләрне саклау һәм үстерү традицияларны, гырыф-гадәтләрне саклап калу өчен чыгарылган грант бу. Менә безнең янәшәдә утырган бу балаларыбыз, беренче җимешләребез татар классы ачтык без монда. 18 баладан торган татар классы. Ораларында татар телен аңламый торган, татар телен белми торган балалар да бар. Телебезгә менә татар теленә шундый мөкибән китеп, әти-әниләр өчен татар телен өйрәтергә кирәк, сакларга кирәк дигән тәкъдир теләк белән алар балаларны шунда китерделәр. Менә бу милли мәсьәләне үстерү өчен татар телен, татар мәдәниятен, татарның тарихын торгызу өчен уйлап табылган бу грант билгеле безгә бик зур җаваплылык өсти. Иң беренче чиратта һәм шушы грант дигәч без бик шатландык, ләкин икенче яктан куркып калдык. Ни өчен куркып калдык? Чөнки без ул таләпләргә туры килә алырбыз микән дип. Шуннан коллективыбыз белән җыелып сөйләшеп, без бу бәйгедә катнашырга булдык. Bütün işlegen sistemimizni көтәрдек. Шуннан да мәктәбебез коллективы электән шушы татар мәдәниятенә, татар теленә зур игътибар биреп, эшли торган, яши торган, алга таба үсә торган коллектив. Менә bütün эшләгән эшләребезне җыеп, башта район күләмендә бәйгедә җиңеп чыктык, аннан Казанда катнаштык һәм менә шушы республика күләм грант алуыбыз ул безнең өчен чиксез шатлык булды. Без аңа бик күп кирәкле, үзебезнең мәктәп өчен кирәк булган, бүгенге көндә иң мөһим булган җиһазларга тукталдык. Безнең менә шушы милли традицияларны торгызу, милли ризыкларыбыз турында балаларга өстәмә белем бирү максатыннан без бик күп җиһаз алдык. Нәкъ менә шушы юнәлештә. Аның иң беренчесе бу безнең тегү машиналары, аның вышивальный машина дип әйтәбез, инде чигә торган машина алдык, оверлок дибез инде, киемнәрне матур иттереп, ички ягы да матур булсын өчен эшли торган материаллар сатып алдык, җиһаз алдык. Аннан соң алдык нәкъ менә милли ризыкларны пешерү, аларны саклау мәсьәләсен, технологияларын өйрәтү максатыннан яңа плитә сатып алдык, яңа өстәлләр сатып алдык, яңа суыткыч алдык, сатып алдык. Менә шулар билгеле безнең эшебезне алып бару өчен безгә зур ярдәм булачак. Без Кукмара районында иң беренче татар балалар бакчасы. Бүгенге көндә бездә 145 бала тәрбияләнә. Шуның 141 татар, икесе урыс, икесе удмурт милләтеннән. Безнең балалар бакчасында белем һәм тәрбия татар телендә бара. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә барлыгы 14 педагог эшли. Грант кысаларында материаль техник база байтылды. Компьютерлар, ноутбуклар, костюмнар бик күп тиктерелде. 2021 елда безнең балалар бакчасы милли хәзинә проектын тормышка ашыра.
Әлеге проектның максаты балаларга һәм бакчага йөрүче әти-әниләргә Татарстан Республикасында яшәгән милләтләрнең гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, йолаларын тәкъдим итә һәм аларны торгызу өстендә эшли. Бүген менә без сезгә күрсәтеп үтәсе йола бала авызландыру дип атала. Әлеге йола хәзер инде бик кулланылмый, ләкин элек әби бабаларыбыз кендек әбиләре булган бит инде безнең. Кендек әбисе баланы кулга алуга, баланың авызына бал һәм май тидергән. Бу ни өчен эшләнгән? Бу бала тәмле телле, таза сау булып өчен эшләнелгән. Һәм менә шушы йолаларны без әти-әниләргә күрсәтеп, элекке гореф-гадәтләр онытылмасын дип әйтәсебез килә иде. Милли хәзинә проектының икенче юнәлеше булып Бишек җырлары проекты тора. Туган телләр елы буларак. Ул безгә татар костюмнары, телевизор, Лего конструкторлары бирде. Лего конструкторлары бит инде балалар өчен бик актуаль. Алар шул кадәр яратып уйныйлар инде аның белән. Грантлар Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.